Кадерле газет-журналлар, радио-телевидениеләрдә эшләүче журналистлар, алып баручыларның барысын бергә бер урында күргәнегез бар идеме, дуслар? Мондый шәп мөмкинлек бүген тудырылды. Казан үзәгендәге IT паркта масса күләм мәгълүмат чаралары агентлыгы Татмедианың коллегиясе узды. Бездә хезмәттәшләребез, дусларыбыз, танышларыбыз белән очрашып, журналистиканың киләчәге турында фикер алыштык. Татар масса күләм мәгълүмат чараларының киләчәге бармы? Бар, әгәр дә алар үзләре тенденцияларга туры килеп, заманнан артта калмыйча үсеш юлында булсалар, бар. Һәм бигрәк тә региональ журналистиканың киләчәге зур. Тенденцияга туры килер өчен ниләр эшләргә тиешсең алар? Замана алга таба бара. Biz моны берничә туктата алмыйбыз. Бу глобаллашу процесслары һәм бу нормаль күренеш. Һәм без һәр вакытта да безгә бит булай ярамый, татар бит ул фәлән, татар бит бу татарга кирәк түгел дигән әйберне бераз гына читкә куеп, башта аның плюсларын күрә белергә, өйрәнергә һәм максималь рәвештә аны үзебезгә, үз эшебезгә, үз хәрәкәтебезгә кертергә кирәк. Радик әйтәле, син безне Татарстан News каналын карап барасың? Әлбәттә. Тапшыруларны YouTube-тан карыйм. Хәзер тикшерәбез, менә Радик безгә язылганмы икән? Юк, язылмаган. Так. Радик, аның каравы синең ике кызың да әйме журналистика өлкәсендә. Белмәдем дә аларның шунда кушылуларына, журналистика кушылуларына. Ничек кайчан гына белдең син аны? Менә шунда эшли башлагач кына, дәрсен әйткәндә. Но минем кызлар как бы татарча бик әйбәт беләләр, камил беләләр, һәм мин шуның белән горурланам. Әлбәттә инде безнең шул телевидениедә, радиода татар телле кадрларга котлык, һәм дә чакырып алганнар икесендә. Таенды чакырып алган Шаян ТВ-га һәм кичкенә кызымны Сабантой журналы шулай ук. Димәк, син аларга ярдәм итмәдең? Мин аларга ярдәм итмәдем берничектә. Тәнкыйтьлисеңме, хуплыйсыңмы аларның ниндидер теге идеяләрен дип әйтик әле? Гомумән аларның бу эшчәнлеген уңышлы дип табасыңмы? Әгәр дә аларның социаль челтәләргә чыгарсалар чыгышларын, мин аларны әлбәттә инде шунда продвигаю. Үземнең аккаунт аша, үземнең социаль челтәләр аша. Менә шуның белән ярдәм итәм. Кемнәр тора икән безнең монда? Шаяннар. Сез кемнәр буласыз? Без Шаян ТВ каналының алып баручылары. Һәм тиктокерлары. Хәтта блогерлары. Вау! Сезнең подписчикларыгыз күпме соң блогерлар димәктән? Бик күп. Мәсәлән, Instagramда безнең берничә мең язылучы бар. TikTokта безне миллионлаган кеше карый. Шулай ук Шаян ТВ каналыннан да бик күп кеше карый. Сезнеңчә уңышлы барамы бу проект? Әлбәттә, әйе. Бу турыда сезгә берәр кеше әйтәме, әллә сез язылучыларыгызның артуына карап фикер йөртәсезме? Дусларыбыз да әйтә, алар безнең TikToктагы видеоларны да карыйлар һәм аларга бик ошый, шуның белән без үзебезнең алга баруыбызны да күзәтәбез. Менә вакыттан ук бирле шул телевидение сферасында үскәч, безнең күбебезнең дә киләчәктә телевидение сферасы белән киләчәгебезне бәйлисебез килә. Әйе. Алайса уңышлар сезгә. Рәхмәт. Синеңчә безне таныйлармы икән? Юк. Ул безгә кирәк тә түгел. Ничек инде? Эшебезне бары тик башкарабыз гына һәм безне карарга тиешләр һәм Шәп итеп башкарабызмы? Шәт. Әйтмә дә. Роберт, синең монда аеруча менә якын дусларың бармы? Аеруча якын дусларым бар. Ләкин мин аларны әйтмим, башкалар үпкәләр әйтәм. Әйт әле. Син. Менә бусы дөрес. Әйе, син һәм менә Леронны күрдем менә. Әйе. Айсылу, сезнең радионы иң тәртипле радио дип әйтәләр.
Шулай, безнең тәртип радиосы ул уникаль радио, тәүлегенә 24 сәгать, безнең халкыбызның җәүһәрләре яңгырый, безнең яраткан җырларыбыз 50нче, 60нчы, 70нче, 80нче, 90нчы еллар шлягерлар дип әйтик инде. Һәм әлбәттә инде бүгенге замананың иң сыйфатлы җырлары шулай ук бездә яңгырый. Менә аудиториясына килгәндә әйме, менә тәртип ФМны безнең республикада гына тыңлыйлармы? Юк, әлбәттә юк. Чөнки татарлар кайда яши, шунда тыңлыйлар. Безнең бит инде махсус кушымта булдырылды. Һәм әлеге кушымтаны инде телефоннарына йөкләп, безне дөньяның төрле почмакларында тыңлыйлар. Шәһри Казан газетасының язмыш рубрикасы өчен җаваплы син, әйме? Әйт әле, төрле артистлар белән эшләргә туры киләдер инде, әйме? Төрле шәхесләрдән интервьюлар алырга туры килә. Безнең татар артистлары белән эшләү авырмы? Алар белән сөйләшү авырмы? Güzel bik авыр. Нык авыр эшләргә шуңа күрә аларны җайлап инде алдан ук берничә атна алдан җайлый башлыйсың инде элемтәләрне. Без инде булай да күптән таныш. Мин бит инде 15 ел шоу бизнес өлкәсендә эшлим, әйме. Шуңа күрә алар миңа ничектер ышанып сөйли инде. Менә эксклюзив ясарга тырышабыз бит инде һәрбер әңгәмәне. Рәхәтләнеп тотам. Минем яраткан журналларымның берсе. Әйе, 22нче елга планнар. Ой, безнең планнар һәрвакыт аша зур инде. Без бит менә узган ел TikTokка кирдек. Без хәзер TikTokта төрле проектлар тормышка ашыра башладык. Менә син как раз тотып торасың. Безнең яңа команда Shep Label дигән. Без инде татарча блогерлар сыйфатлы контент җитештерә торган татар телендә блогерларны җыйдыкта эшләдек Shep Label дип атала. Бу ни бу дигән каналда чыгара башладык корыган ботак дигән тапшыру. Әле аның бер генә чыгарылышы чыкты. Ул инде шундый кызыклы формат дип әйтергә дә кирәк. Анда инде без чакырабыз бер өлкән буын вәкилен, бер яшьрәк вәкилне, һәм алар татарча җырлар тыңлыйлар, татарча клиплар карыйлар да, һәм үзләренең фикерләрен әйтәләр инде. Вы знаете, что он официально не работает на феврале? Это просто человек, который пришел, надел футболку и как бы, представляется сотрудником. Ну, это ж круто. Вот. Вот Значит, можешь представить. Вот поговорите с ним. Да, обязательно. Я водитель его на самом деле. Руслан, сәлем. Исәнмесез? Ничек хәлләр? Минем ярый. Ярый, әйме. Син бит инде безнең BIM радиода. Ну, да, вроде как. И надо сказать, да, что я Алексеевич все-таки, да? Или как-то... Ну, мин аңлыйм, ләкин сөйли алмыйм, because... Birinci stroke. Алар безгә үпкәләмимесен тегеләре? Yarım sayılaganda. Tatar informa şehri Kazanmı? Шаян ТВ. Шаян ТВ. Шаян ТВ. Шаян ТВ. Шаян ТВ. Безгә татарларга татар нәрсәле мәйданчыкларын, медиа мәйданчыкларны гомумән белергә кирәк. Әлбәттә, аралашырга кирәк, шулай бит. Бер шул дуслык җипләрен үзмәскә иде. Тәҗрибә уртаклашуга ирешә мөһим. Шулай бит. Бу безнең беләсеңме нәрсә? Бу безнең яңалыклар түгелнең тапшыруына шундый кичкенә генә бер тизер булып алды. Әйе.